Олы тантаналы гомер бәйрәмен, 70 яшь тулу көнен бүген тагын бер мөхтәрәм милләттәшебез, Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Гафурова Рәхимә Абдулла кызы каршылый. Аны әлеге күркәм гомер бәйрәме белән ихластан якыннары, Новоспасск бистәсеннән Абидовлар гаиләсе, Яңа Зимница авылыннан Гафурова Рәшидә апа гаиләсе белән, Иске Кулатка бистәсеннән Арслановлар гаиләсе котлыйлар. Безнең якын кешебез 70 ел элек Яңа Зимница авылында дөньяга килгән иде. Тормыш иптәше Гафуров Рәфәт Салих улы белән матур гаилә корып 52 ел татулыкта гомер кичерәләр. Шул дәвердә 3 балаларын тудырып, бүгенге көндә 5 онык һәм 3 оныкчаларына әби-бабай булып матур картлык көннәрен кичерәләр. Кадерле кешебез безнең, сине апабыз дип бик якын күрәбез. Гомере буе бер-беребезне кардәш, туган итеп күреп, матур яшәгәнең өчен, аралашканың өчен тирән ихтирамыбызны һәм рәхмәтебезне белдерәбез. Гомер ул аккан судай уза да китә. Бик күпләрне арабыздан югалттык инде. Шөкер Аллага, сез исән-сау килеш, 70 яшеңне каршылыйсың. Раббым алда да абыебыз белән озын-озак саулыкка төренеп, матур гомер кичерсәгез иде. Балалар, оныклар кайгысы һич кенә дә күрергә язмасын. 70 елың өстенә тагын бик күп юбилейлар каршыларга язсын. Кулыңнан килмәгән эшең гомере буе юк иде. Син булдыклы хатын, кадерле әни, яраткан әби һәм хөрмәтле туган, дус булып яшәп киләсең. Алда да бу гел шулай булып калсын. Гомерең озын, саулыгың нык булсын. Туганымның туган көне бүген, 70 яшьлек гомер бәйрәме. Җыелыштык бүген бергәләшеп каршыларга матур бәйрәмне. Кунакчыл да, юмартсың да үзең. Безнең өчен өзелеп яшисең. Барыбыз да сине яратабыз. Безнең өчен якын кеше син. Гомереңнең матур мизгеле бит. 70 яшь ул бер дә күп түгел. Йөрәгеңдә яшәү дәрте булса, картаймый ул яшәрә күңел. Бәхетләрең ташып торсын әле. Озын булсын синең гомерең. Сау-сәламәт, сөенештә яшә, белеп гомерләрнең кадерен. Кадерле Рәхимә Абдулловна, якыннарыгызның матур теләкләренә кушылып, бүләккә күркәм җыр юллыйбыз. Юбилеегыз котлы булсын. Исән, имин яшәгез.